Һез булып кайткан җирләрдә Балтик буе илләрендә милләттәшләребезнең күп икәнлеге билдәле бит инде. Равил Абдрахманович, Алис Кабирович әйтеп үттеләр. Уларга безнең менән төп башкорт халкы менән аралашу үзе бер зур куаныч булып калгандыр бит инде. Ана шул очрашулар турында, тулкынланулар турында ишеттереп үтәгезсе, Идил Хәмидович. Үзенә менән дә башлап булмай. Кайрынан башлаһаң да бөтәһелән мөһим вакыйгалар булды бу илләрдә, республикаларда. Шуны хукландыра. Улар дагы безнең кардәшләр генә түгел, шунда яшәгән шул төп милләт халкы, эстон, латыш, литвалар үзләре безнең Башкортстаннан хукланалар. Палдиска бардык бит инде. Салават Юлаевның памятниге тора, һәйкәле. Уга без дә сәскәләр салдык, без барга анда сәскәләр салынган иде. Ошо Салават Юлаевның һәйкәленә, уның рухына, уның атаһының рухына Юлаев Азналинга безнең делегация составы аят укыны. Вот. Андай күренештә булды әле ул. Шунда кайберәүләрнең күзеннән яшь тә күренде, урындагы безнең кардәшләрнең. Хукландырды беренчедән безнең кардәшләрнең үзләренең иҗат итеп ятулары, Салават Юлаевка арнап шигырьләр язып ятулары. Менә мин кызыксынып сөйләшеп утырдым. Иглин районыннан Тахтиман дигән авылдан Гайсин Эдуард Хамитович дигән башкорт курултаенда эшләй икән, ярдәмче булып. Ул завод директоры булып эшләгән Ригала. Аннан килә Газизов Финат Хамит улы Бүздәк районыннан. Ул башкортларның курултаеның урынбасары, рәис урынбасары. Менә аның рәисе Зинфир Калимуллин Мустафаевич дигән шәхес, менә безнең Көдәндән Ишембай районыннан. Ул рәис иде. Менә Көдәндән безнең Заки Вали диде беләбез. Менә Көдәндән тик ятмайлар икән, сетилдә тагын эшләп яталар икән шулай итеп. Безнең үзләренең милләтләрен онытмайса, оешма төзеп. Әйе. Үзебезнең кардәшләр белә, безне ни өчен килгәнне белеп торалар, эш алып баралар бу өлкәдә. Танып торалар. Кызык кына аралашулар булып куя бит инде. Ерак биткән һайын безнең башкорт теле бик киң кулланылмый икән. Шуны күзгә ташлана. Менә үзгәрешләре, бер үзенчәлекләре бармы шул телдән? Менә аралашканда да, менә Литвала бигрәк тә бит инде иң ерак республика безнең барган юл буенча. Ул булды бит инде Литва, Вильнюстагы халык күбрәк без татарлар дип эндәшәләр. Шул ук вакытта үзләр тарихты һөйләп бирәләр. Аларның үзләре һөйләйләр. Тарихтары бар үзләренең. Кемдер мин Карасайдан токымынан ди, бер һәйдә кабиләһеннән ди. Кемдер әйтә мин болгар ди, кемдер татар ди, кемдер башкорт ди. Дим алганда хәзер алар инде татар теленә күскәндәр инде, татар телен белгәннәре. Хакларга тырышалар инде. Менә шундай күренеш бар. Шуга мин һезгә менә хәзер үзебезнең якташтың бер шигырын һезгә биреп ибәргән, редакциягә биришегез дип. Салават Юлаевның 250 еллыгына багышлап язган ул. Бу Финат Газизов яза. Рига шәһәрендә яшәп ята ул, үзе Бүздәк районыннан сыгышы менән. Кемдер килеп был дөньяга бушка гомер уздыра, кемдер буаттар югалтмас исемен язып калдыра. Исеме килгән есеменә шундай әйтем бар бездә, ошо сүзләр Салаватка туранан туры килә. Унутмас халык бер касан хыналган батырдарын, Юлаев башкорт халкының береһе менә шулдыр. Елдар буаттар узалар, буындар буын туур, буындан буын туур, әмма Юлаев халыктың исендә мәңге булыр ди. Менә шундайрак тойгылар менән бик матур йөреп кайттык. Делегация составында бару безнең өчен куаныч булды. Улар юл башлап йөренделәр бит инде. Улар оештырдылар ошо ниде, проектты. Шуннан соң безнең фудадагында әйтке килә, ишек кенә булмаһын. Безнең Салаваттың итәкчеләренә зур рәхмәт. Ошо сарага безне оештырып узаткандары өчен. Без исән-һау йөреп кайттык, душ булдык, йөренүк. Авыр булса юлдар, бердән булдык. Күңелегез булдымы барып кайтуыгыздан? Әйттеләр бит әле. Теге күңел генә булу түгел монда. Безнең беренчедән бурыч үтәп кайту булды бит инде. Шуның менән безнең горурлык бар. Шуннан соң безнең төп бурыч ошо күңел булып калуда гына түгел, бәйләнеште дәвам итәргә, көчәйтергә һәм артабан киләһе буыннарга тапшырырга. Ялгын дип уйлыйм инде.
Клавдия, какое впечатление на вас произвела эта поездка? И вообще, как вы думаете, насколько важно, нужно или не нужно современной молодежи вот такие мероприятия, своего рода экскурсы в прошлое, в историю? Ну, мне было очень приятно попасть в состав этой делегации, и эта поездка произвела на меня огромное впечатление. Посещение всех 3 государств Прибалтики, они были очень интересны. Мы посещали эти города, изучали архитектуру этих стран, посещали старые города, изучали культуру, пробовали национальные блюда, национальные напитки и встречались с различными представителями башкирских татарских диаспор. И вот было очень приятно то, что они очень трепетно относятся к культуре Башкортостана, с любовью и в душе и сердце они вспоминают о Башкортостане, о их родном крае. Они понимают то, что знать свою культуру нужно обязательно. Они чтят и помнят их традиции. А что касается молодежи, мне удалось поучаствовать во встрече с молодежью из представительства татарско-башкирского представительства. И было очень примечательно то, что молодежь, она тоже активно участвует в различных проектах. Она старается тоже поддерживать культуру, и они готовы взаимодействовать. Я взяла у них контакты, и в дальнейшем тоже хочу с ними взаимодействовать. И хочу сказать, что такие проекты, они очень важны для молодежи, так как говорится, молодежь — это наше будущее, и мы должны обязательно вести диалог культур с другими государствами, так как развивать коммуникативную нашу культуру нужно обязательно. И я, как представитель молодежи, советую всей молодежи Башкортостана участвовать в таких проектах, так как это очень важно и для нас, и для других государств, и вообще для истории. Спасибо большое. Спасибо. Әңгәмәгә дә сине зур рәхмәт. Һау булыгыз.